Чыршы бәйрәменә иң беренче кыш бабай түгел, коткаручылар килә. Бәйрәмдә күңелсез хәлләр булмасын өчен куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлешен карыйлар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре Кореев театрын тикшерә. Бөтен җирдә дә тәртип түгел, гадәттә шәхси оешмаларда янгын куркынычсызлыгы тиешле дәрәҗәдә үтәлми коткаручылар. Башкортстанда килеп чыккан фаҗигадан соң Татарстанда да картлар йортларына игътибар зур. Тикшерелгән 23 бинаның 15-ндә төрле хилафлыклар тапканнар. Ничек персонал, беләләрме, урындамы? Ул жаңа елда без контроль аттылар. Бәйрәм көннәрендә 2300 коткаручы кизү торачак, 1000 техника җәлеп ителә. Безнең күзәчектә 1400-дән артык объект, кая жаңа ел бәйрәмнәре, балалар бәйрәмнәре кая үтә. И, значит, 298 объект аэроштор бәйрәмнәре уза. Ул объектларны без тикшереп чыктык. Значит, бөтенсендә тәртип 100% тәртип дип әйтеп булмый. 50-дән артык кеше була. Аларда без ул объектларда без дежурстволар ясыйбыз. Янгыннарда кеше гомерен саклап калуда ут күзне кисәтүче җайланмаларның файдасы зур. Шуның ярдәмендә соңгы 4 елда 116 татарстанлы, шул исәптән 49 бала исән калган. 2016 елдан бирле аны республикада 250 мең гаиләнең өйләренә урнаштырганнар. Моның өчен Татарстан президенты 40 миллион сум акча бүлеп биргән. Оператив цифрлар буенча 160 кеше үлгән. 5819 пожар. 100 пожардан кимрәк узган елга караганда. Узакка сузылган ялларда янгыннар саны якынча 10-12%-ка арта. Шуңа уяулыкны югалтмаска кирәк. Ярамаган урында пиротехника шартлатучы шәхси затларга 4000 сумга, юридик затларга 400 меңгә кадәр штраф яный. Коткаручылар исә бәйрәмнәрдә әле моннан тыш кышкы юлларны елгалардагы боз өслекләрендә контрольдә тотачак. Яңа ел халык өчен көтеп алынган бәйрәм көннәре булса, коткаручылар өчен ул кичәйтелгән эш режимы вакыты дигән сүз. Бу көннәрдә туганнарга, якыннарыбызга котлау сүзләре җиткерү белән бер рәттән аларга игътибарда да булсак иде. Сакланганны саклармын дигән сүзләр бу очракта һич кенә дә артык түгел. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.